Татарлар санын саклап киләләр, милли үзенчәлекләрне үстерәләр. Самар өлкәсендә 120 меңнән артык татар яши. Самар татарлары бүген ничек гомер итә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шуннан да без бүген студияда Самар татарлары белән бәйле булган, кемдер Самар килене, кемдер инде Самарда туып бүген Казанда гомер итә, кемдер белем ала. Гомумән Самар татарлары белән бәйле кешеләрне җыйдык һәм безнең белән элемтәдә Самар өлкәсеннән Резидә Тыгбатшында булачак. Сезгә сүзне соңрак бирербез. Иңелек тарих турында сорап китәсе иде. Ралиф, кайларга барып тоташа Самар татарларының тарихы? Самар татарлары тарихы, Самар өлкәсенә татарлар килгәннәр дип әйтсәк, ул 16 гасырга дип бәйләнештә була. Чөнки безнең Камышлы районы авылларында 1560 елны Камышлы авылы Марлыкка килә, алданрак татар байтуганы авылы барлыкка килә. Шушы моментларны карасаң, Казан юлы линиясе үткән вакытта, Сембер белән Казанны катнашкан вакытта Самара өлкәсендәге татарлар барлыкка килә дип әйтеп була. Татарлар күп тә, сон буенча да, мәсәлән, шулык миллекне саклау буенча да, тел ягыннан да, монда менә иң мөһиме әле, аермалар юк диярлек. Равил әфәнде, менә сөйләп китсә, Самара татары дигәндә ниндер аерым бер образ туамы? Әллә инде алар менә башка татарлардан аерылып тормыймы? Самара татарлары бүтән татарлардан бик аерылып тормыйдыр. Ләкин үзенчәлекләре безнең Самара татарларында әлбәттә бар. Чөнки әйтергә кирәк, Самара өлкәсендәге төрле милләтле кешеләр яши. Менә конкретно инде безнең районны алганда, Шынтала районы, безнең Самара өлкәсендә. Анда менә күбесе чуваш нәселе, аннан соң урыслар, икенче урында татарлар. Безнең менә районда Эч татар авылы. Мин үзем Татарабдәки авылыннан булам, чыгышым буенча, тугышым буенча инде Чиләбе өлкәсеннән. Әйтергә кирәк, менә бу чуваш һәм рус культурасы, традициялар, аларның ул кешеләрнең йогынтысы булган, әлбәттә. Чөнки инде ул әйтергә кирәк, бик тату яшәгәннәр бу милләт кешеләре. И хәзердә бик әйбәт төрле менә йогынтысы бар. Чөнки сөйләү вакытында менә безнең ул якта күбрәк мишәрләр, кайбер сүзләр бар инде ул бездә генәдер дим мин аны. Мисал итеп әйтергә була, тәгәрмәчтә бездә инде безнең якларда әйтәләр куляса дип. Ул бик смешно да вроде, но вроде бы уже билгеле аңлашыла каян да. Или шайтан арбасы деген, аны әйтәсең, күпләр аны белмидә. Ул теге печән ташый торган арба булган иде, ләкин шайтан арбасы дип. Белмәйм нигә ул неустойчив булган шундай ниләр бар. Кызганычка каршы, конечно, хәзер авылларда кеше азая бара иде. Менә шунысы әз генә бирчи. Ул Самарына түгел, бүтән җирендә кагыладыр ул. Ләкин образны тудырасы иде барыбер. Менә Самар татарлары дигәндә, сез нәрсә белән очраштыгыз? Нәкъ менә кияүгә чыкканнан соң чирә кабул иттеләр. Гомумән алар үзгә кешеләрме, әллә нәкъ менә татарларга хос шундый ниндер бәлки тыйнаклык бармы? Барыбер татарлар аерылып тора бит инде, алар башка милләтләрдән, үзләренең характерлары, холкы белән дә. Менә сезне гаҗәпләндергән ниндер күренешләр булдымы? Мин инде дөрестән дә 26 яшымда килеп төштем Самара, килене буларак Самарга. Һәм инде беләсезме, 100% әйтә алам, Самарда яшәүче кешеләр аерылып тора казанлыклардан. Чөнки шул инде 10 ел дәвамында миңа ике шәһәрдә дә гел яшәргә туры килде, аралашырга туры килде. Һәм татарлар дип әйтүем түгел, гомумән менә кешеләр аерылып тора. Алар кырысрак, 100% кырысрак. Алар инде бераз менә дус гаиләләре белән аралашканда да, поликлиникада, кибеткә чыксаң, менә кырысрак һәм инде берәр ошамаса кырыс кына әйтеп куярга мөмкин. Әмма дә ләкин татарларга килгәндә, алар инде әлбәттә бик кунакчыл. Ул инде татарлар безнең төрле төбәкләрдә сибелгән татарлар да кунакчыл, шулай кунакчыл түгел әйтеп булмый, шулай бит. Шуңа күрә алар мине шундый җылы итеп, кылачларын җәеп каршы алдылар. Кабул иттеләр. Һәм инде ул вакытта җырларым танылып киләдер, инде җырчы буларак таный иделәр. Шуңа күрә инде безнең Алсу Абулханова бездә яши, хәзер Самара килене дип белгәчтен инде концертларда оештырдылар. Кунакка бармасаң инде ачулану, әлбәттә. Кунакка барсаң, тыелып кына ашарга, чөнки анда 5-6
Төрле ризык чыга, әзерләнеп торырга. Шуңа күрә алар инде бик яктылар дип әйтик. Димәк, әле гореф-гадәтләрдә сакланган булып чыга бит бу яктан. Сакланган әлбәттә, һәм телләре дә шулай ук. Телләр инде әлбәттә менә мишәрчә дип әйттеләр, сөйләшәләр. Мин үзем мишәр кызы буларак инде шулай ук бик минем өчен якын әйбер. Рәхәтләнеп анда чыкылдап та сөйләшергә була дип әйтик. Шуңа күрә мин аларны бик яратам һәм алар да Самар татарлары мине яраттылар дип әйтмичә булмый, чөнки хәтта минем юбилей концертыма да килеп, автобус белән килеп, сәхнәгә кәрҗиннәр белән, күчтәнәшләр белән сәхнәгә менеп, матур сүзләр әйтеп котлап киттеләр. Димәк, әле шул үзенчәлекләре дә бар. Әлбәттә, Самар татарлары. Шулай мәдәният, спортка аерым тукталырбыз без тапшыруның икенче өлешендә. Илгиз менә чыннан да беләсе иде, шулай ук аерылып торганда һәм Казанга килгәндә мәсәлән, ул сизеләме ул аермалыклар һәм менә бу ике төбәк арасында дип әйтик, нинди күперләр, нинди дуслык бар, чөнки һәр вакыт мәсәлән шул ук Татарстан татарлары һәм Самар татарлары алар һәрвакыт ничектер дус һәм бердәм булдылар һәм ниндидер теге бәхәсләр чыкмый иде. Ул запасиләдә ничек аны килен кебек каршылаганнар, мин сөйлисе килә, безне ничек каршылалар Татарстанда. Шуннан да каршылалар, теге үзеннәренең братлары, сестралар каршылаган кебек каршылалар. Үзем шәхсән 2013 елны Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына укырга килгән идем. Баштан колакка читендерәк булдым, мондагы шын татарлар сөйләшкән сүзләрне ишеткәч, әзгәрә теге колакка нитте, колакка әйләнешкә керде. Шуннан соң братандан соң җайлаштык. Теге күп җирдә очрасалар, хәзер дә ул вакытта да мин Самардан дигәч ышанмыйлар. Самарда татарлар бармы дип сорыйлар әле гомумән. Бетемшә булмасын инде. Диалект вообще юк, гомумән сездә мишәр диалекты ди. Бардыр инде кемдәдер. Ул инде сөйләшү диалекты кемнең арбасында утырып бирсен, кем белән аралашасың, бәлки шулардан да күчәдер инде. Ләкин менә безнең Камышлы районы Яңа Усман дигән авылда теге ЧЦС алар гомумән юк. Теге ниндидер кайбер диалект сүзләрдә генә. Нишләптер менә шуны кызыксынып караган идем, безнең район, безнең авылдагы сөйләшү әз генә Башкортстанның Кушнарен районнарына да охшаш бар. Каршы алу ягына инде Татарстан ничек дип, маны башка мактау сүзе белән әйтеп булмый. Һәм Камышлы ул татарларның үзәге дип әйтергә буладыр әле. Син әйттең, аралашу дип, Дамирчыннан да аралашалармы бүген татарча? Шулай кайберләре Татарстанга нәкъ менә аралашу артыннан килә. Самарада ничегрәк икән бүген хәлләр? Татарча аралашалармы? Яшьләр бер-берсе белән ниндирәк мөнәсәбәттә? Шушы турында әйтәсем килә. Казанда һәм Самара арасында бик аерылышу юк. Чөнки Казанны һәм Самараны алсаң да, яшьләр бик дружно дип әйтәсем килә, дружно живут дип әйтәсем килә. Һәм яшьләр шулай укый, яши, яхшы эшләргә керәсе килә, яхшы отношенияларда буласы килә дип әйтәсе килә. Һәм нәрсә әйтәм? Үзем мин хәзер Казанда укыйм. Самара кешеләрне, Самара яктан кешеләрне танышкан кешеләрне күрсәм дә, таныш кешеләрне Татарча аралашасың инде. Бер-беребез белән татарча аралашабыз. Мөмкин шулдыр, менә телне югалтмас өчен һәм Самарага да сүз бирик әле без, Резда ханым. Менә без беләбез, нәкъ менә Самарада күп кенә мәдәни чаралар уза бүгенге көндә. Аннары инде менә бу федераль Сабан туйларында беренчеләрдән булып сездә үткәрә башладылар. Менә гомумән милливлеккә урын зурмы Самар өлкәсендә? Хәерле кич, безнең Самар өлкәсендә милливлеккә урын чиктән ашып зур диясем килә. Шуннан да безнең менә Камышлы районы кече Татарстан дип йөртәләр Самар өлкәсендә. Без инде менә Самар өлкәсенең татарларының тормышын, татар милләтенең тормышын Самар өлкәсендә кайнатып яшәтүче район дип әйтер идем үзебезнең Камышлы районын. Biz birinçilerden Samar ülkesinde avul sabantoyları, bütün Rusya'nın avul sabantoyları ötkergen tübek bitindi biz. O bizim Samar ülkesi Gali avlunda başlangan. Şimdi 2019 yılında biz şu avlar sabantoyunun, Jubilee sabantoyunun 10. sabantoyunu Kamışlı rayonunda özümüzde ötkerdik. Ali bugünkü günde o sabantoyunu iske düşürürler, yaratıp, zorlap,
шундай зур бәя бирделәр анарга. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та, губернатор Дмитрий Азаров та, шуннан да зур бәя бирелде безнең Сабантуйга. Аның өчен без Татарстанга рәхмәтле, Татарстан хөкүмәтенә, Конгресска бик зур рәхмәтле. Алар оештырган, менә ике өлкә арасында, ике зур өлкә арасында үткәрелгән бик зур шундый матур чара булды инде. Гомумән безнең Татарстан белән Камышлы район арасында күпер ныклап салынган дип әйтсәм, бер дә ялгыш булмас. Без инде Конгрессның да ярдәмен күп күрәбез, Татарстанның мәдәният министрлыгының да ярдәмен күп күреп, үзебездә зур эшләр башкарабыз. Мин дә үзебезнең мәдәни чараларны Сабантуй буенча гына әйтмәс идем. Безнең төбәктә менә инде 100 еллык тарихы булган Камышлы халык татар театры эшләп килә. Ул авыр сугыш елларында да үзенең эшчәнлеген туктатмаган. Шушы бәләкәй генә районда, бәләкәй генә халык театры спектакльләр уйнап сугыш елларында сугышка ярдәм итеп яшәгән. Без аның менә үткән елны гына 100 еллык юбилейын матур иттереп үткәрдек. Казаннан кунаклар килде, безне бу чара белән инде тәбрикләделәр, зурладылар. Инде безнең данлыклы дип әйтергә инде үзебезнең милләтебезнең йөзек ташы булган Иске Ярмәк авылының, Камышлы районы Самар өлкәсе Иске Ярмәк авылының Аккаен фольклор халык ансамблен. Димәк, күреп торабыз, мәдәни яктан бик зур үсеш алган. Шуннан да бик зур рәхмәт безнең белән элемтәгә чыккан өчен. Мәдәни яктан бик зур үсеш алган төбәкләрнең берсе. Моны инде без тапшыру дәвамында шулай ук әйтә алабыз. Шуннан да һәм Самар өлкәсен өйрәнгән вакытта да без моңа игътибар биргән идек. Ә менә киләчәктә Самар өлкәсе татарлары нәрсә көтә? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы. Без бүген Самара татарлары турында сөйләшәбез. Һәм безгә әле рекламадан соң Расих Вакказов та килеп кушылды. Ул Самара өлкәсендә бүген. Сезгә Расих әфәнде соңрак сүз бирербез. Безнең видеода бар. Бу тигәләннәр дәвам иттерербез. Татар һәм рус телле Самар татарлары интернет-порталы 58 ел эшли. Сайтның оештыручысы һәм даими янәшчесе өлкә туган тел татар җәмгыяте президенты Ильяс Гамәров Шакуров. Порталыбыз Самар татарлары һәм мөселманнар тормышта булган барлык вакыйгаларны яктыртып тора. Өлкәбездә чыгып килүче татар масса күләм мәгълүмат чараларының һәрберсенә дә урын бирелгән. Портал мәгълүмати дайджестта булып тора. Татарстан Республикасы басмаларыннан кызыклы язмаларны бастырабыз. Шунсында билгеләп үтәргә кирәк. Татарстан Республикасының күп кенә интернет басмалары безнең язмаларында файдаланалар. Сайтка сылтамалар ясыйлар. Сайт төрле яшьтәге һәм социаль категорияләрдәге укучыларга юнәлгән. Сайтны укып баручыларыбыз мәкаләләр астында үз фикерләрен калдыралар. Алар һәрдаим укылып, күзәтелеп барыла, чөнки араларында чыннан да еш кына әһәмиятле сүзләргә юлыгарга мөмкинсең. Шулай итеп, сайтыбыз халык трибунасына әйләнде. Үткән елда сайтыбыз 11-нче белем җәүһәрләре дөнья күләм файдалы татар интернет проектлары бәйгесендә гран-прига һәм кыйммәтле бүләккә лаек булды. Безнең сайтны samtatnews.ru адресы буенча табып була. Димәк, татарлар мөхите гөрли, Равил әфәнде, менә шәхесләргә дә тукталыйк әле. Спорт өлкәсендә булсын, сезне инде бар дөньяда беләләр дип әйтик, сез уңышларыгызны. Ләкин менә тагын Самар өлкәсендә чыккан, бәлки сезнең белән укыган кешеләр бардыр, сезнең чордагылар, яшьләр тартыламы спортка? Гомумән, менә спорт дөньясында Самар өлкәсендә уңышлар ниндирәк? Әйтергә кирәк, Самара спорт өлкәсендә тоже бик зур казанышлар алды инде. Анда бик күп төрле ярышлар, җәйге, кышкы спорт төрләре буенча да бик күп фамилиялар, татар фамилиялары әйтергә була. Но минем өчен инде иң кадерлесе әйтер идем Хамил Хазиевич Микташев, ул минем авылдаш та, ул минем классташ та, бергә үскән, бергә яшь вакытта комбайнер помощник булып эшләгән күрше балалар дип әйтергә кирәк. Ул менә шул гади генә зур семьядан чыгып инде армияга китеп, армия сафларында. Шуннан соң инде аны теге случайныга тренер Петров күреп алды да, шуннан соң ул үзенең теге
тырышы, сәләте белән дигәндә бик зур Демәк, дөньяда. сез ике классташ Олимпия уеннарында катнашкан. Бу бит шулай ук үзенчәлекле Шулай була күренеш. инде. Ул дзюдодан только мин инде әйтергә кирәк, җиңел атлетика буенча Олимпия. Юк, кайбер төбәкләр әле мактана алмый бөтенләй. Сезнең монда бер класста, димәк, ике Олимпия. Бер класста без минем арттагы партада ул утыра иде, мин утыра иде инде, без бергә укуны башладык инде, бергә укыдык, бергә мәктәптә үстек дигәндәй. Аннан соң инде ул Самарада, мин Казанда электем, и монда тормыш итәбез инде. И менә дөньяда иң зур ниләрне, титулларны дзюдо буенча, и ул выступающий уникальной способности, потому что ул татар көрәшеннән күтәреп китте. Татар көрәше, авылларда бит инде татар көрәше иң беренче спорт. Шуннан күтәреп китте, шу татар көрәше алымнарын ул беренче впервые дзюдода применять итеп, аны учебникларга, менә ниләрдә Япония дзюдоның бит инде башкаласы инде дзюдо, и ул анда вписан музей, так сказать, дзюдо, Всемирный музей дзюдо Токиода, так сказать, аның менә фамилиясе алтын хәрефләр язы. Ул аны Япониядә бик нык уважать итәләр, хөрмәтлиләр. Шулай дөнья күләмендә. Дөнья күләмендә, чөнки ул анда аны дзюдодан соң тагын да үсте сумо дигән ул бик нык престижный ярыш. Анда бөтенләй ул дин дәрәҗәсендә дип әйтелгән. Дин дәрәҗәсендә. Менә ул безнең класстан тоже безнең Самара суларын, Самара чишмәләрен суларын, азыкларын ашап искән малай. Советлар Союзының 2 мәртәбә чемпионы булды. Төрле халыкара турнирларда, конечно, җиңде. Игры доброй воли, потому что 84 елда Олимпийские игры безнең Байкал булды бит. И шул вакытта игры доброй воли. Игры доброй воли. Бик узак сөйләргә була. Сезнең турында да сезнең дә исемлек зур. Монда кемнәр кызыксына инде интернеттан танышаладыр. Осыхан менә мәдәни яктан Самара татарлары ничегрәк икән? Аларда гомумән мәдәният ниндирәк үсештә? Мәдәни яктан әлбәттә гөрләп тора. Шулай ук мин барган елны инде ялкынлы яшьлек дигән төркем шулай ук гөрләп тора иде. Илгиз Колючев аның мәрхүм Илгиз Колючев аның җитәкчесе. Һәм инде алар бөтен бәйрәмнәрдә катнаша иделәр һәм танылган иделәр алар Самарада гына түгел. Шулай бит. Һәм инде һәм беләсезме, бик зур площадкаларда сабантуйлар үткәрәләр. Анда федераль сабантуйлар да үтте. Үземә дә җырларга туры килде шушы площадкаларда. Һәм дә инде әлбәттә безнең танылган, яраткан Татарстанның халык артисты Рөстәм абый Валиев шушы яклардан. Ул инде мине шулай ук бәйрәмнәргә алып барган иде. Һәм Самара турында бер җыр язып биргән иде. Шушы җырны инде мин башкардым. Самара дигән ул юбилей концертында. Ул гимнын әйләнмәде бәлә Самарда? Әйләнмәде, ләкин ул җырны бик яраттылар. Аны инде үзенең юбилей концертында ул шуңа иҗат иткән һәм шунда мин башкардым. Инде самаралыларга бик тә шат, әлбәттә, Самара турында җыр булгач. Һәм инде ул миңа сестренка дия иде, нишләптер, Рөстәм абый мәрхүм. Шуңа күрә менә танылган артистлар да Самара өлкәсеннән аз түгел. Анда үзләренең җырчылары да бар, шулай ук аларында иҗат итәләр. Һәм инде әлбәттә иҗади яктан бигрәк тә талантлылар. Һәм күреп торабыз, без элемтәгә дә чыккан идек. Расих хәзрәткә дә сүз бирик әле. Расих әфәнде, чыннан да менә без әйттек мәдәни яктан, спорт ягыннан дип, ләкин дин ягыннан да бит Самара татарлары алар аерылып тора. Һәм шулай ук дингә, менә милләткә аерым игътибар бирәләр. Менә дини тормыш турында сөйләп китсәгез иде бераз. Дини тормышка килгәндә, ассаламу алейкум, беренчедән барыгызга да. Дини тормышка килгән вакытта, әлхәмдүлилләh, мин инде үзем Зубчининовка мәчете бистәсе, татар бистәсе мәхәлләсе имамы буларак, безнең әлхәмдүлилләh 250 чамасы гаилә бар безнең монда. Татар гаиләсе Самара эчендә аерым бер авылда торабыз, Зубчининовка дигән бер авылда. Бүтән милләтләр дә күп, ләкин татар да бик күп тора. Шушында инде җыелабыз. Былтыр безнең 180-200 кеше чамасы күп балалар укыды, хатын-кызлар, ир-атлар. Инде үзебезнең татар халкына татар телендә дәресләрне бирәбез, Аллага шөкер. Һәм бездә, өлкәбездә, Самарада үзебездә мәдрәсә эшләп килә. Гали авылында мәдрәсә эшләп килә. Мин үзем туым белән Гали авылыннан тоже Самара өлкәсеннән иң беренче мәдрәсәләр Россиядән анда ачылган иде. Һәм бездә укып чыккан шәкертләр бүген илебезнең күп кенә бүлгәләрендә, регионнарда, областларда инде имам булып торалар, Аллага шөкер. Менә шул яга бик ямьле һәм күңелле. Мәчләргә килеп татарча сөйләшәләрме? Яшьләр киләме?
Киләләр тартыла башладылар. Соңгы елларда, әлхамдулилла, мәчетләрдә татар саны күбәя, Аллаға шөкер. Без инде моңа бик шат, чөнки әти-әнисе тартылганда бала чагасы да ярып килә шунда. Мәҗлесләр уздыралар, мәҗлесләргә баргач, гел саф татар телендә генә без шәһәр җирендә бүтән милләтләр булган җирдә урысча сөйләсәк тә, татар мәҗлесләрендә саф татар телендә үзебез белгән кадәр сөйләргә тырышабыз инде. Һәм безнең әле бер видео язма да бар, бергәләп студия кунаклары һәм Расих әфәнде сезнең белән дә карабызыга ланар дәвам иттерербез. Барыгызга да бик зур сәлам. Камышлы районын мин чын күңелдән 30 яшы белән тәбриклим. Мин бик горурланам үзем Камышлыдан булганга, Аллага шөкер. Һәм инде менә чит илләрдән кайтып, геология эшләрен бетереп, без инде Казанда һәм инде хәзер Казанда гына түгел, алга таба бүтән Россия регионнарында татар ашларын алга таба алып барабыз, хәләл татар ашларын алга таба алып барабыз. Аллага шөкер, Камышлы бирде бик күп шундый әйтик инде тәрбия, милли тәрбия. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт Камышлыга, бик зур рәхмәт минем әти-әниләремә, минем әби-бабаларыма, Фәния әбигә, Сания әбигә. Безнең динебезне, безнең гореф-гадәтләребезне һәм менә хәләл татар ризыкларының мөһимлеген җиткерде. Мин инде безнең районга чын күңелемнән үсеш телим, алга таба баруын телим. Тукталмасын районнар, авылларыбыз, Камышлар авылы, бүтән авылларыбыз тукталмасын. Анда гомер алга таба барсын, һәм инде Алла бирсә, Алла теләсә, без дә тырышырбыз үзебез яктан инде районыбызның исемен бүтән Россия күләмендә һәм инде бүтән дөнья күләмендә яңгыратырга Алла теләсә, Алла бирсә. Менә күреп торабыз, төрле өлкәләрдә эшләсәләр дә барыбер татар милләтенә хезмәт итәләр. Бу очракта татар милли ризыкларын инде популярлаштырып һәм шул ук вакытта бит әле туган ягын да онытмыйлар. Ансы да бик мөһим. Менә 2002 елда Самарада мәсәлән 127,931 татар теркәлгән икән. 2010 елда халык саны исәпкә алуда 126,124 татар. Башка регионнарда без күрәбез, татарлар саны кими. Кемнәрдер китә, Казанга китәләр, мәсәлән Мәскәүгә китәләр, яисә ниндидер катнашчылыклар төзеп татарлар саны кими. Менә Ралиф, ни өчен Самарада соклап калып була икән, нәкъ менә әлеге татарлар саны? Самара татарлары үз гореф-гадәтләрен саклап калалар дип уйлыйм. Нык көчле гореф-гадәтләрен саклап калып, бик күп татар яшьләре авылга кайтып эш башкаралар. Авылда авылны күтәрергә тырышалар бит. Менә Казанда, мин үзем дә Казанда укыдым, Казан дәүләт университетында укып тамамлап, Камышларга кайтмадым үземнең авылга. Ну, ничектер булса да тарта үземнең ягыма, Самара татарлар ягына тарта. Бәлки менә шушы гореф-гадәтләрен саклап калу Самара татарларына шушы статистикалар буенча карап, татарлар анда сакланып кала дип уйлыйм мин. Авыллар бәлки барыбер үсәдер дип уйлыйм мин. Шул авылларны татарлар, яшь татарлар уже. Яшьләр килсен иде, Дамирга да сүз бирәм. Дамир, менә син киләчәктә үзеңнең тормышыңны шулай туган ягың белән бәйләргә җыйнасыңмы? Һәм синең өчен, синең татар балаларың татар булу мөһимме? Беренче елларда школны бетергәч, мәктәпне бетергәч уйлаганым, шәһәргә китәм дә, укып бетерәм дә һәм шәһәрдә калам инде дип. Һәм хәзерге беренче курсны Казан дәүләт архитектура һәм төзелеш университетын бетергән чакта уйлап калган инде үземчә кайтып Камышлы районын бөтен Татарстан һәм бөтен Россияга яңгыратырга һәм известность передать дип әйтәсем килә шулай. Әйе, бер яктан минем әби-бабалар һәм әти-әниләр бөтенсе татарча сөйләшә һәм балалар да үлем татарча сөйләшергә тиешләр дип. Киләчәк буын мөһим сөйләшсен иде, әби-бабалар, әти-әниләр арасында аңлашыла. Киләчәк буынга менә моны җиткерү бик мөһим. Илгиз, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә Самар татарларында менә бу милли мөхитне, милли үзенчәлекләрне саклап калуда нәрсә таянытасы булырга тиеш? Монда әз генә олырак булырга кирәктер бу катлаулы сорауга җавап бирер өчен. Монда инде бөтен әйбер килә, беренче чираттан без монда диндә кайсы төбәктә генә татар яшәмәсә дә, ул татар үзенең динен, милләтен саклап калырга тиеш. Һәм дә инде ул саклап калу, динендә, милләтендә ул иң беренче чираттан гаиләдән килә, тәрбиядән килә. Аның мин әйткән генә сүз түгел, инде бөтен абруйлы кешеләр дә әйтү буенча инде иң мөһиме бик гади ул
өйдә, гаиләдә татарча сөйләшү, аралашу, татарча фикер йөртү. Чөнки кайбер кеше татарча сөйләшә, фикер йөртә русча, алар да бар. Менә калса инде монда һәр кеше үзеннән дә тора, гаиләсеннән тора. Шул. Бик дөрес сүзләр. Шуннан да Самара татарлары мисалында башка милләттәшләр дә үз гореф-гадәтләрен, тарихын һәм милләтен саклап яшәсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.